Исәнмесез, сез милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Шәхесләр сәхифәсендә данлыклы диктор Эльмира Хамматова. Хәзер бит эстрадада бик күп сүзне аңламыйча, мәгънәсен белмичә сөйләүчеләр. Сүзне һәр вакытта үз вакытында белеп, кирәкле сүзне әйтә белергә кирәк. Җырчы, продюсер Ирек Ногмановтан осталык дәресләре, Томскидан видео язма. Балаларның кызыксынуы минем өчен бик матур күренеш. Шул миңа көч бирә. Уфада Төмәнәк моңнары дигән конкурсның йомгаклау концерты узды. Сөйләп алу авыр булды, барсы да тырышып өйрәнгәннәр, яратканнар Фәнир Галимовның көйләрен, җырларын. Татарлар фондыннан сәхифәсендә Кытайга сәяхәт кылырбыз. Biz 2000 урамында. Гомумән, әлеге урамда без үзебезнең милләттәшләребезне бик күп очратырга мөмкин. Чөнки монда хәләл ризыклы ашханалар күп. Эльмира Хамматова исеме татарларга яхшы таныш. Ул Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты. Казан дәүләт мәдәният институты профессоры, данлыклы диктор, телевидение ветераны. Бала чагында телевидениедә эшләрмен дип уйлап та карамаган, артист булырга хыялланган. Бу юнәлешне сайлап эшләп тә алган. Тик язмышның үз планнары була. Бүген ул яшь артистларга сәхнә теле һәм сөйләм техникасын өйрәтә. Шәхесләр сәхифәсендә данлыклы диктор Эльмира Хамматова. Күңелнең иң нечкә кылларын тибрәтеп җыр агыла. Һәр сүзнең тәмен белеп, җайлап сөйләве, җылы, йомшак тавышы, киноактрисаларны хәтерләткән төс килбәте белән күп кенә тамашачының йөрәген әсир иткән иде ул. Менә камера менә тамашачы миңа карый, ул минем якын дустым. Мин аңа менә сөйлим бөтен нәрсәне. Камераны бик яратам. Бик яратам. Бик еш кына да менә сөйли башлыйм һәм күз алдымда камера торган кебек, менә чыгыш ясаганда сәхнәләрдән менә шулай күз алдыма килә, әйтерсең менә мин камерага сөйлим. Эльмира Хамматова Казанда 1946 елның 11 гыйнварында гади гаиләдә дөньяга килә. Кечкенәдән хыялый була ул. Артист булу теләге белән янган. Мин бик иртә уяна идем. Жабырынып тургай диләр бит инде андый кешеләрне. Жаулыклар бәйләп, күз алдына килеп басып, әллә инде рольләр, текстлар сочинять итеп, да шулай итеп, рольләр уйнап күз алдында басып торганнарым да хәтеремдә. Менә шундый бер әллә нинди хыялый бер кеше идем. Ул Казанның 80нче мәктәбендә белем ала. Бик актив һәм мавыгучан була. Нинди кызыклы түгәрәк бар, барысына да йөрергә тырышкан. Чаңгы ярышларына да катнаша, Бату Мөлековка хорга йөри. Минем ниндидер бер ярышу гадәте бар иде. Мин карыйдырым. Менә бу кыз математикадан 5 ала. Математика миңа читенрәк, ләкин мин 5 алыр өчен математика түгәрәгенә язылдым. Аннан соң олимпиадаларда катнаша башладым. Әзрәк шулай нәтиҗәләргә ирешә калышмаска тырыша идем. Әдәбият дәресләре минем иң яраткан дәресләрем. 6нчы сыйныфларда укыганда мәктәпкә телевидение хезмәткәрләре, режиссер Гали Хөсәенов, балалар язучысы Әнәс Хәсәнов, театр тәнкыйтьчесе Халид Кумысников килә. Яңа ачылган балалар студиясына сәләтле балаларны чакыралар. Мин инде анда бик актив йөрдем. Рәшидә Зиганшина безгә актерлык осталыгы бирәдер. Аннары соң безгә музыка дәресләре бирәләр, җырлар гайрәтәләр, биргә гайрәтәләр. Галия Бихсәинов менә шушы актерлык осталыгы һәм режиссура буенча да шулай ук безнең белән кичкенә генә постановкалар куя иде. Һәм ул радиода постановкалар куйганда, телевидениедә куйганда мине ул постановкаларга алды. Мин анда берсендә Галима апа Ибраһимова белән радиода язылган идек. Берсендә Шәхсәнәм апа минем әнием булды, мин аның кызы булдым. Шулай итеп телевизион постановкада катнаштым. Пионерлар һәм мәктәп балалары өчен радио газета дигән тапшыруны алып бара идем. Безнең телевидениедә Пионерстан дигән журнал бар иде, аны алып барадыр идем. Язмыш шулай әкренләп телевидение юлына кертә аны. Тик бит әле артист булу хыялы бар. 8нче сыйныфтан соң Эльмира Хамматова театр училищесына укырга керә. Укыганда ул гел театрда йөри башлый, гастрольләргә бара. 2-3 ел Республика күчмә театрында да эшли. Чит кеше баласы дигән пьесаны куйды Равил Абый Тумашев безнең өчен. Мин анда төп героинен уйнаган идем. Аяз Гыйләҗев Махсус урманда дигән пьеса язды. Анда да төп рольне миңа биргәннәр, тагын дәвамын язмакчы иде ул.
Ләкин телевидение белән гел барды. Мине гел телевидениега тапшырырга алалар иде. Диктор булам, конкурста катнашам дип, телевидение алай дип килеп кермәдем. Мине чакырдылар. Театрдан китү җиңел булмый. Шулай да 1969 елдан рәсми рәвештә телевидениедә эшли башлый. Илмира Хамматова 37 ел тамашачы каршында була. Ул эшләгәндә телевидение төрле чор кичерә. Аклы-каралыдан төсле сурәткә күчүне дә күрә ул. Югары категорияле диктор, телевидение отличнигы булып ирешә. Ул вакытта бит инде обком, горком җылышлары була торган, партияның беренче секретарьлары чыгышлар ясыйдыр, киңәшмәләр үткәрелә иде, һәм аннан текстлар бик зур килә иде. Кулыма карандаш алып, тиз генә речевой текстларны басым төшкән сүз астына сызып, менә шулай итеп шал бер генә күзәтеп чыгам да, шулай итеп бөтен текстны бер ни эчендә карап чыгам. Үзе бик хисчән кеше буларак ялгышса бик кайгыра торган булган. Бу аның хезмәтенә үтә дә җаваплы каравын да күрсәтә. Саташып бетәдер, менә тешләремә керәдер шулар. Ә бер вакытны, ул вакытны минем белән гомумән физик яктан шулай бик начар булды. Яңалыклар укыганда стоматология сүзе иде. Шунда телем ничектер нитеп китте. Төртелеп китте, мен аны 40 тапкыр кабатлап ялгышып укый башладым. Йөрәгем тибә башлады, һава җитми башлады үземне. Ул вакытта мин балага узган идем. Шундый шушы халәттә менә шулай укыган вакытта миңа шундый начар булды. Менә хәзер әйткәндә дә менә шушы хәлне сизәм, менә авырлык белән. Илмира Хамматовага эш атты дияргә була, телевидениега гел атлыгып торган. Нинди халәттә булуы мөһим түгел. Авырган вакытта да камера каршына елмаеп килеп утырырга кирәк. Утлар яна, камера эшли башлый. Шуннан соң мин үземне әллә инде бер дулкында кебек хис итәм. Мин онтылам. Менә ул йолдызлар теге йолдызлар тудың мәллә туган көнең белән теге тапшыруларында да бөтенләй башка төрле үземне хис итә башладым. Мин уже Эльмира түгел менә. Әле башка бер кеше. Ниндер мин болытлар астынан баскан кебек, мин бөтенләй башка төрле, менә аерым бер халәттә яши башлыйм. Менә ул минем бар иде. Менә шулай тапшыруларда шулай була торган идем. Үзгәрәдер идем бөтенләй. Тырыш, үҗәт, менә үз куйган максатына ирешү өчен бик тырыш кеше иде. Идел программасы хәтерлем 500 сонына кадәр алып бардык. Ул инде бер сәгатьлек зур программа иде. Инде әдәби тапшыруларны алып бару ул аның хыялы да булды, һәм шуңа иреште дә. Хәтта менә диктор булып эшләгәндә дә әле режиссерлар аны әдәби постановкаларга актриса итеп алалар иде. Аннан соң инде телевидение яңа гасырга дәүләт телекомпаниясына аерганнан соң ул анда әдәби тапшырулар редакциясының баш мөхәррире булып, менә шул вакытта телевидениеның нинди мөмкинлеге бар, бөтенесен файдаланып, менә дигән тапшырулар оештыралар иде. Авторлык программалар. Телевидениедә эшли башлагач ук Илмира Хамматовага сәхнә теле укытучысы Осия Хәйруллина мөрәҗәгать итә. Үзенә ярдәмче итеп чакырган. Шул вакыттан алып ярты гасыр инде мөгаллимлек юлында. Театр артистларында булачак җырчыларны да дөрес һәм тәэсирле итеп сөйләргә өйрәтә. Хәзер бит эстрадада бик күп сүзне аңламыйча, мәгънәсен белмичә сөйләүчеләр. Ә сүзне бик нык аңлап сөйләргә кирәк. Һәм сүзне һәр вакытта да үз вакытында белеп, кирәкле сүзне әйтә белергә кирәк. Илмира Хамматова һәр укучысы өчен борчылып тора. Соңгы елларда татарча сөйләшүче, бигрәк тә татарча фикерләүче яшьләр кимегән. Әлбәттә, сөйләшүне, татарча сөйләргә өйрәтүне, авазларны яңадан дөрес итеп әйтергә өйрәтүне бакчадан башларга кирәк. Илмира Хамматова төрле проектлар белән балалар бакчаларына, мәктәпләргә йөри, конкурсларда жюрида утыра, татар теле һәм әдәбияты укытучыларының семинарларында катнаша. Үзенең белгәнен башкалар белән бүлешергә һәр чак әзер. Шушы үземнең профессиямны, үземнең бар булган тәҗрибәмне, бар булган белемемне, фәнемне яшьләргә өләшәсем килә, аларга өйрәтәсем килә. Безнең бит әле ниндидер менә шушы бурычыбыз бар, нәрсәдер үтәргә тиешбез, шулай бит үзебездән ниндидер эз калдырырга тиешбез. Минем гел менә иҗатта
гел ниндидер бер хәрәкәттә буласым килә. Менә шушы хыяллар мине яшәртә, ничектер эшләтә һәм алга барга этәрә. Әнә шундый тик тормас, тынгысыз кеше ул Эльмира Хамматова. Без аралашкан көннедә Санкт-Петербург шәһәренә конференцияга ашыкты. Һәр эшегез уң булсын, Эльмира ханым. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Җырчы, продюсер Ирек Ногманов сәнгатьтәге беренче адымнарын Томский шәһәрендә яшәгәндә ясый. Табигатьтән бирелгән сәләтен 3 ел дәверендә биредә камилләштерә. Мәдәният көллиятендә белем ала, өлкә радио дулкыннарында татар телендә барган тапшыруларга аранжировкалар, джинглар ясый. Концертларда төрки телләрдә язылган җырлар башкара. Абытай авылы мәдәният йортында балалар өчен музыка буенча түгәрәк алып бара. Томский бүген дә минем йөрәгемдә, ди татар мәдәниятен пропагандалаучы Ирек Ногманов. Сагынып кайткан шәһәрендә аны ничек каршы алдылар икән? Томскидан Елена Софиулина. Музыкой я уже занялся как бы с самого детства, сколько я... Музыка белән бала чагымнан ук шөгыльләнә башладым. Ул вакытта магнитофоннар юк иде, бары тик пластинкалар гына. Ирек гастрольләр арасында Томска кайткач, аның дуслары талантын сөючеләр белән очрашу оештырдылар. Татар үзәгендә узган концерттан тыш, быел продюсер Абытай мәктәбе укучылары белән дә аралашып, аларга үзенең иҗаты, тупланган тәҗрибәсе хакында бәян итте. Баянда уйнарга узак өйрәндегезме? На баяне научился сам. Үзем өйрәнә башладым, музыкаль мәктәптә белемнәремне шомарттым. Кунак укучыларга баянда, гитарада уйнап төрле елларда популяр булган җырлардан тыш, балаларга да якын булган җырлар тәкъдим итте. Аудиторияның кушылып китүе моны далиллый. Пустынные улицы вдвоем, с тобой куда-то мы идем, и я буду ты, конфеты ешь. Миңа анам татарча җырлавы бик ошады. Һәр нәрсәгә өйрәнергә кирәк. Үз сәләтләреңне үстерергә кирәк, диде Ирек. Саморазвитием заниматься. Детям это может быть как именно учение на чужих ошибках. Бүгенге очрашу тормыш дәресе. Ирек Ногманов балалар белән үз тәҗрибәсе белән уртаклашты. Хыялларын тормышка ашыруда ялгышлыклар ясамас өчен ни кирәк икәнен аңлатты. Ирек Абытай авылы мәдәният йортына йөрүче балалар белән дә аралашты. Алар кунакны бик зур игътибар белән тыңлады һәм дә рухи бүләген тапшырды. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Такие встречи у тебя часто бывают в жизни? Нет, мало. Бүгенге кебек очрашуда мин беренче тапкыр миңа көйләр Ирек Ногмановның җырлавы ошады. Янарның классташы Арслан да үткән үзенчәлекле музыка дәресенә үз бәясен бирде. Мне понравился баян, потому что на нем можно сделать очень разные песни. Миңа баян ошады, аның ярдәмендә якыннарыңны, укытучыларыңны сөендереп була. Мондай очрашулар бездә бик сирәк була. Балаларга бик шады. Мин аларның нинди зур игътибар белән тыңлауларына гаҗәпләндем. Күпләре телефонга яздылар очрашуны. Яңадан карап чыгачакларына ышанам. Смотрели и слушали и записывали все это на телефон. Ne bunga очрашу. Сиңа нәрсә бирәм мондай очрашулар балалар белән, яшь буын белән? Ну, әгәр дә аларга минем очрашу аларга охшай икән, менә шул миңа бирә көч бирә. Демәк, безнең халыкларыбыз яшәячәк, чөнки бөтен өмет балаларда бит инде. Балаларның кызыксынуы минем өчен бик матур күренеш. Шулай булсын. Казанга күченгәч Ирек талантлы яшьләргә булышу проектына алына. Томскидан Елена Софиулина, Анатолий Шустов, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Уфада Төмәнәк моңнары дигән конкурсның йомгаклау концерты узды. Сөйләп алу авыр булды, барсы да тырышып өйрәнгәннәр, яратканнар Фәнир Галимовның көйләрен, җырларын. Татарлар фондыннан сәхифәсендә Кытайга сәяхәт кылырбыз. Biz Pekin'in Şellüzce uğramında. Umumen eligi uğramda bizim milletvekillerimizi bik көп işlatırga mümkün. Çünkü manda halal rızıklı aşhaneler көп.
Башкортстан Республикасының Ак Калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы, җырчы, композитор, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның атказанган артисты Фәнир Галимовның иҗатына багышланган Төмәнәк моңнары дигән конкурс игълан иткән иде. Аның беренче туры 20 гыйнварга кадәр онлайн форматта үткәрелде. Катнашыр өчен гаризалар Мәскәү, Казан, Уфа, Волгоград шәһәрләреннән, Башкортстанның һәм Татарстанның бик күп районнарыннан килгән. Төбәк-ара бәйгенең йомгаклау концерты исә Уфаның Мәдәният сараенда узды. Төмәнәк моңнары төбәк-ара ачык бәйгенең шартлары буенча, анда катнашучылар күренекле композитор, җырчы һәм эшмәкәр Фәнир Галимовның 2 җырын башкарырга тиеш иделәр. Конкурсантларның чыгышларын Фәнвәли Әхмәтов, Зифа Нагаева, Айдар Галимов, Марат Шарипов кебек сәхнә йолдызлары бәяләде. Ак Калфак бөтен дөнья татар хатын-кызларының Люция Вафина җитәкчелегендәге Башкортстан бүлекчәсе оештырган бәйгенең йомгаклау концерты Уфа шәһәр Мәдәният сараенда үтте. Конкурста катнашучылар аерым һәм 8 кешедән артык булмаган ансамбль белән башкару кебек 2 номинациядә билгеләнде. Гаризалар бик зур регионнардан килделәр. Мәскәү, Казан, Татарстанның әллә ничә районыннан, Волгоград шәһәреннән һәм Башкортстанның бөтен районнарыннан да. Сөйләп алу авыр булды, барысы да тырышып өйрәнгәннәр, яратканнар Фәнир Галимовның көйләрен, җырларын. Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның атказанган артисты, Русиянең татар авыллары ассоциациясе бөтен Русия иҗтимагый оешмасы рәисе, җәмәгать эшлеклесе һәм композитор Фәнир Галимовны иҗат кешесе генә түгел, милли җанлы, милләтне үстерүгә сүз белән генә түгел, эше белән дә көч куючы шәхес буларак күпләр белә. Фәнир Гыйльметдин улы башлангычы белән төзелгән Бабай утары ачык һавадагы музей комплексы белән Төмәнәк авылы дан тота. Шулай ук аның тырышлыгы белән 2017 елда Туймазда Төмәнәк татар иҗтимагый тарихи мәдәни үзәге дә ачыла. Туймазы шәһәрендә бик ныклы рәвештә ул төзегән иҗтимагый татар үзәге эшләп килә. Монда балалардан башлап олы яшьтәге ветераннарга тиклем төрле 7-8 юнәлештә эшләр алып барыла һәм алар һәр вакытта да ишекләре ачык. Концерт алдыннан Уфа тамашачысының берничә ел рәттән Фәнир Гыйльметдин улының канаты астында Төмәнәктә узучы бөтен Россия пленэр симпозиумында эшләнгән картиналар белән танышу мөмкинчелеге дә булды. Было предложение провести пленэр. Бабай утарында пленэр уздырырга тәкъдим иттек һәм Фәнир Галимов ризалашты. Беренче тапкыр пленэрны 2022 елда оештырдык. Рәссамнар җирлек белән бәйле беренче картиналарын нәкъ шул вакытта эшләделәр. Финалга 9 ансамбль һәм 18 ялгыз башкаручы чыкты. Шуларның 10-сы балалар иде. Концерт зак барса да бик күңелгә рәхәт булды, чөнки ансамбльдә икенче урынны яулады. Безнең солистыбыз Әхтәм Замалиев гран-при иясе булды. Шуңа күрә мин аеруча шатмын бүген. Дусларга дигән җырын башкардык бүген. Кызлар белән 3нче урынга чыктык. Без бу бәягә бик шатбыз һәм ризабыз. Гран-прины Туймазы районы Кондра эшчеләр поселогыннан килгән шатлык балалар ансамбле, Сейрән авылыннан 2нче сыйныф укучысы Айдан Хайдаров һәм Уфадан Әхтәм Җамалиевлар яулады. Чарага бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Шакиров та килгән иде. Ул бәйгедә катнашучыларны бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шайхразиев исеменнән сәламләде һәм истәлекле бүләкләр тапшырды. Барлык эш гамәлләрен оештырган вакытта да, эшләгән вакытта да күңеле аркылы, җаны аркылы, тәне аркылы уздыра. Шуңа күрә ул бик уңышлы булып чыга. Аның менә Төмәнәктәге үзенең туган ягындагы Бабай утары этник комплексы үзегенә ни тора. Күпкырлы талант иясе милләтпәрвәр Фәнир Галимовның иҗаты һәм аның җырларын башкаручылар белән якыннанрак танышу, моң дәрьясында кылычлап йөзү рәхәт мизгелләр бүләк итте, дип таралашты концерттан тамашачылар. Уфадан Гөлшат Сафина, Рузил Имамов, Татарлар. Тапшыруыбызны Татарлар фондыннан дигән сәхифәбез дәвам итәр. Бүген сезгә Кытай татарлары белән очрашу мизгелләрен тәкъдим итәбез. Әлеге видео язма 2013 елда ук яздырып алынган иде.
Милләттәшләребезнең язмышы озын юллар белән бәйле. Хәзер без дөньяның иң борынгы зур шәһәрләренең берсе Кытайның баш каласы Пекинда. Кытай илендә 5000-гә якын татар яши. Алар күбрәк Үрümчи, Шәүшәк, Санжи, Кылжа, Алтай шәһәрләрендә төпләнгән. Шушы илдә хөкүмәт тарафыннан танылып, оешмаларын булдырып, гөрләтеп, сабан туйларын уздырып яшиләр. Без исә Пекинда татар эзләрен барлыйбыз. Юлдашларыбыз татар егетләре Әскәт белән Мәрдән. Biz Pekinning Шенлүҗе урамында безнең телгә күчерсәк, ул хасиятле дигәнне аңлата. Гомумән, әлеге урамда без үзебезнең милләттәшләребезне бик күп очратырга мөмкин. Чөнки монда хәләл ризыклы ашханәләр күп. Шундыйларның берсендә безнең милләттәшебез хезмәт итә. Әскәт Шәүшәктә туып үскән. Татарча бик яхшы сөйли. Бер дә тартынып тормыйча татар җырларын суза. Телне сезнеңчә, Казанча интернеттан карап, китаплар укып өйрәнәм ди. Бабалары тарихы белән кызыксына, өйрәнә. Бабайлар 1800 еллары Казанның Көкмара районынан китәбез. 1800 еллары Казаннан Кыргызстанга килгәннәр. Аннары Кыргызстаннан 1930 еллары Хитайга килеп, минем әти монда туган. Алар монда агарту эшләрен алып барганнар, бик укымышлы сәүдәгәрләр булганнар, мәчетләр салганнар ди Әскәт. Бүген мин Пекинда яшим, монда ашамлыклар, шунда шикши булып эшлим. Һәм инде Алла бирсә, алга таба бабайлар юлына эшләрне дәвам иттерергә тырышам. Монда гомер итүче милләттәшләребез арасында дин кануннарын үтәп яшәүчеләр дә бар. Җомга намазларында еш очрашабыз диләр алар. Шуны әйтү урынлы булыр. Кытай иле өчен ислам дине чит түгел. Мөселман кытайлылар, ягъни дүнгәннәр монда күп санлы халык. Алар 13нче гасырдан ислам динендә. Мәрдәннең дә тамыры Күкмарадан, аның бабалары Казакстан аша Кытай иленә килгән. Мәрдән Үрümчи егете, алар Надия Рәмзиева белән Пекин университеты студентлары. Яхшы укыганнары өчен аларга Казанда узачак универсиадага юллама биргәннәр. Инде бик шатланам, Казанга барам дип, өзем татар булган икән, татарның ире булган икән. Шуныңга инде күп барып, процесслар булса, шуныңга күп барып өйрәнсәк булар кирәк. Ана телimiz булган икән, өзем татар булган икән, татар телен өйрәнсәк булар кирәк. Алдагы сәяхәтләрен дә күздә тотып Надия белән Мәрдән татар теленә игътибарларын көчәйткәннәр. Тагын шунсы мөһим, монда яшәүче милләттәшләребезнең олысы кешесе барысы да татар җырларын көйләргә ярата. Хәзер без Рейстан дигән урында бу безнең телгә күчерсәк Уҗмах бакчасы дигәнне аңлата. Инде монда яшәүче милләттәшләребез сөйләве буенча, элек монда патшаларның ял итә торган урыны булган икән. Гомумән, менә әлегедәй гүзәл урыннар күп Кытайда. Иң мөһиме, безнең милләттәшләребез шул җирдә матур итеп үз йөзләрен саклап яшиләр. Бу хакта без киләсе чыгарылышларыбызда да күрсәтербез. Дөньядагы иң зур борынгы калаларның берсе Кытайның баш каласы Пекиннән Ләтинә Федеративы милләттәшләребез юлыннан. Тапшыруыбыз ахырында шагыйрь, һәвәскәр композитор Әнис Шәймәрданов шигыреннән үзек китерәбез. Туган телем минем, ул гаҗәеп, кеше яшьтән гашыйк иткән тел. Әни җыры аша миңа ингән, бишегемне нурлы иткән тел. Тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.